Халкыбызның милли бизәкләре дигән һәм татар халкының орнаментларын сез матур иттереп рәсемнәргә төшердегез. Сезнең барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, изге рәхмәте, сезгә иксез-чиксез савап булсын шушы эшегездә. Монда инде безнең әти-әниләребез бик булыштылар. Монда безгә бик авыр булды бу рәсемне сайларга. Монда ясаганнар әти-әниләр белән бергә рәсем бар. Һәм балалар үзләре белән ясаган рәсемнәр бар. Бардагы художественный мәктәпкә йөргән балалар. Безгә менә аларны берничек тә аера алмыйбыз. Әллә бала ясаган, әллә әнисе ясаган, бала үзенең рәсемен ясаган. Менә шуңа күрә инде арадан иң яхшыларын әле хәзрәттән сырый 4 урын булсын инде. 1нче сыйныфтан алып 3нче сыйныфка кадәр арада 4 урын ясады. Һәм 5нче, 6нче, 7нче, 4, 5, 6нчы сыйныфлар арасында тагын 4 урын ясады. Шулай безнең 16 призер булып чыкты. Шуңа күрә инде ачуланмагыз, балалар берсендә күңелләре төшмәсен. Барыгыз да җиңүчеләрсез. Сезнең барыгызга да грамота, рәхмәт хаты тапшырыла. Менә шушындый матур. Ул сезнең портфолиоларыгызга барыгызны да куярсыз. Һәм әле шуның белән бергә сезгә бүләкләр дә була барыгызга да катнашучыларга. Инде призерларга зуррак бүләкләр хәзрәтендә чын күңеленнән менә шулай итеп тавып әзерләде. Һәм тәмле чәй истәледе әзерләделәр балаларны чәй эчеп җибәрергә. Алла таба шушы конкурсларда тагы да катнашырсыз дип уйлыйбыз. Җиңүченең бу конкурста башланган күргәзмәсе булды 22 апрельдә. Шушында күп балалар катнашырга килә. Әгәр сезнең шундый теләкләрегез бар икән, 1 октябрьдән безнең һәр мәчетләрдә укулар башлана. Әгәр үзегез белән бергә балаларыгызны алсагыз, үзегез дә укый аласыз, балаларыгыз да укый ала. Бу сезгә дә бик зур бер адым булыр иде. Һәм балаларыгыз тәртипле, инсафлы, итәгатле, динле, яхшы булып үсәрләр иде дигән безнең иманыбыз камил буларга. Килегез, biz сезне чакырабыз. Шундый матур конкурслар үткәреп торабыз. Катнашыгыз. Менә тагын инде әле бәлки малайлар арасында ажган конкурсларда оештырып җибәреп булыр. Анысына да әйтәбез, кемнәр йөри менә шундый ниләргә, түгәрәкләргә. Һәр мәктәптә шундый түгәрәк ачылсын иде, бу татар теле укытучыларына кагыла. Бераз гына шундый балаларны җыеп, ислам тарихын, ислам диненә кагылышлы әхлак тәрбиясе булсын бесплатно диде, акча түләми торган шундый балаларны җыеп теләкләре булган әниләре белән бергә әзрәк бездә инде тырышсак татар теле укытучылары мәктәпләрдә бу тагы да камил булыр иде. Менә шуны әйтәсем килә. Конкурста җиңүчеләр 1нче, 2нче, 3нче, 4нче урынны алдылар. 1нче һәм 2нче, 3нче сыйныфлар 5, 6, 7нче сыйныфлар арасында бар. 1нче, 2нче, 3нче, 4нче алган. Калганнарыгыз бөтенегез мактау хаты белән шулай итеп бүләкләнә һәм укытучылар да шулай бүләкләнәләр. Бүләкләребез дә бар. Рәсемнәребезне барыгыз да карадыгыз, бөтенесен элеп куйдык. Монда булды әле шундый ата-аналар, безнең рәсемнәребез куелмаган, без рәсем бирдек дигән. Анысын инде үзегезнең мәктәптәге укытучыга мөрәҗәгать итәсез. Нишләп алар аны монда китермәгән? Без A3, сез форматка карагыз. Әгәр шундый куела икән максат бездән A3 дигән кәгазьгә ясарга, без шулай тырышып инде шул кәгазьгә ясарга. Атында алып килгәннәр дәфтәр битне хәтле кәгазьгә ясар. Алар инде конкурска кермәй. Инде аларны да без әзерләп куйдык менә монда. Әгәр андый сезнең шундый теләгегез бар икән, буш грамоталарга язып бирәбез. Әгәр менә монда калсагыз, берәрегез грамотасыз миңа килерсез. Безгә булмады грамота дигәнме? Рәсембез бар, грамота юк, барыгызга да һәр бер мәктәпнең кемнәре монда бар, алып китәсез һәр берегезнең баласының әйберләрен үзегез. Чөнки без монда мәчеттән таратып тора алабыз һәр бер мәктәпкә. 10нчы мәктәп алып китә, 9нчы мәктәптән бар монда, әгәр балалар килмәсә, 16нчы мәктәп, 5нче сыйныф мәктәп, 7нче мәктәп. Иң күп катнашкан мәктәпләребез булды. Бу 5нче гимназия, 10нчы гимназия һәм 7нче мәктәп белән 16нчы мәктәп. 15 бердә катнашмады. Катнашмады 1нче мәктәп, 3нче мәктәптән 1 бала, 9нчы мәктәптән 1-2 генә бала. Һәр мәктәпкә положениелар кертеп бирдек үзем.
Анысы инде безнең укытучыларны битарафлыгымы, әти-әниләрнеме, менә белмим инде анысын. Рәхмәт сезнең тыңлавыгыз өчен. Хәзер балалар тыңлыйбыз. Рахмат инде, мин русча да прошу пару слов на русском тоже скажу. Тяжело было очень определить победителей. Вчера интересно было, я поехал покупать подарки для победителей. Думал, будет первое, второе, третье место. Мне звонит контракт, тут победителей много, надо, чтобы было 4 первых места, 4 вторых места, 4 третьих места и 4 четвертых места. Я думал, первое, второе, третье место будет. Пока в этом магазине ехал, мы даже не знаем, кого победить. Мы, говорит, вот сделаем 16 призовых мест. Было даже 3 призовых места по задумке. А из-за того, что мы так все хорошо нарисовали, все так что старались, у нас получилось 16 призовых мест. Что вот столько много победителей. Мы будем в следующем году еще лучше, да, еще красивее рисовать места. Я говорил, кто участвовал, им вручаем грамоту от мечети, такую красивую с рисунком мечети, с фотографией мечети, и небольшой такой подарок. Это, так как вы художники, рисуете, вам вот такой набор фломастеров, ладно? Да. Так, давайте пошли. Хайрулина Диана. Шериф Манда. Вот Диана. Вы не maktabda. 16 maktabında. Hozir ular. Что было? Утырыгыз? Гинятуллина Аделина, 16 maktab. Adelina 16 maktab. Yo'qmi? 16 maktabdan bormi biror o'quvchi? Гинятуллина Эльвина, 16 maktab. Ага. Так, sen olib ketasizmi? 16 maktabgami? Так, давай, ikisini beramiz. Ага. Mardanova Elginami? Elgina bormi 16 maktabdan? Xo'p, молодец. Nizamov Rahim, 16 maktab. Gafiyatulina Gafiyatulina Elgina 5 maktab. Kaçıncı? Aha. Так. Gafiyatulina Elgina. Gafanovni kim olib ketdi hozir haligini? Ikki Gafanov bo'ldi menda. Посмотрите, сейчас вот забрал эту, не свою грамоту получается, что ли. Или ты неправильно пока расслышал, пока садись. Сейчас будет твое, ладно? Гafiyatulina Elgina. Kimmi? Na, rahmat. Ziganchina Aliya, 5-chi gimnaziya, 5-chi klass. Undami? Yo'q. Так, yarab. Ismagilova Islamiya. Kelmadi. 5-chi maktab. Nugumanova Aygul, 5-chi maktab. Rahmat. Gizatullina Ariana, 5-chi gimnaziya. Kostenkova Dilara, 5-chi gimnaziya. Bundami? Nashinga, rahmat. Молодцы. Хайрулина Диляра, 16-чи. Инду, опять не что ли? Ничего не долг? Правильно. Сватыкова Ралина, 16-чи maktab. Так, Валиева Камила, 5-chi maktab. Камила Мондаман, 5-chi maktabda. Bu sen Ralina shulaymmi? Так, turib yaxshigina. Камила kelmadi, shu 5-chi maktabimizdan kelmadi dedi. Ko'rinmanglar. Petukhov Gleb, 16-chi gimnaziya, bundami? 10-chi gimnaziya, bundami? Senmi? Молодец. Спасибо. Вот тебе такой подарок, ладно? Галушкина Анастасия, 10-chi gimnaziya. Bundami? Ой, молодцы. Вот молодцы. Зайнуддинова Регина, тоже 10-я школа. Вот они все вместе как раз сидят.
Андреева Дарья, 10-10 гимназия нету? Нету, да? Я Анарал Серима. Так, давайте дальше. Ханафиева Лиана, 10 гимназия. Недавно? Yok, пока. Зиганшина Алия, 5 гимназия. 5 gimnaziya yok. Nogumанова Айгуль, 5 гимназия. Но кем Кильмайда в прошлом году тоже были не пришедшие. Мы им отправляем только вот эти тогда эти письма. То есть мы подарки уже этим людям не даем. И ну как бы не остается у нас этих подарков. Кто не пришел, тот получает только вот такое письмо. Зайнулин Ясин. Молодец. Гизатулина Ариана, 5 гимназия. И опять ты? 2 раза, да? Ты, наверное, 2 рисунка отправила, да, все-таки? Один рисунок отправляла? Ну, значит, они что-то как-то по ошибке заполнили. Все, кому только 2, говорите, ладно? Сафарханова Хадия, 5 гимназия. Кузнецова Полина. Степанова Виктория. Степанова Виктория здесь? Нет? А, за нее, да, давай, Тогда вам еще один грамоту напишу, ладно? Столярова Алия, 5 гимназия. 5 гимназия, юг. Вавилов Иван, 9 гимназия. Лицей 9 нету. Латыпов Раиль, 9 школа. Выпала. Гора. Нури Азанова Марьям, 5 гимназия. Шакирова Альбина, 10 гимназия. Мифтахов Ислам. Да, Мифтахов Ислам. Ага. На этот. Шакиров Азат. Да? Азат, молодец. Малышева Анна, 10 гимназия. Кирсанова Юлия, 3 гимназия. Молодец, спасибо. Молодец. Кирсанова Юлия. Так. Аюпов Азат. Юлия, спасибо, молодец. Это у нас 10 школа. Молодец. Так, тебе фломастер и письмо. Бекматов Айдар, 10 гимназия. О, 10 гимназия был дар батнашкан бекявшы. Каримова Алина, 10 гимназия. Молодцы. Гафарова Ильвина, 10 гимназия. 10 гимназия был дар бекявшы батнашкан. Вот у тебя по 1000 граммов бегает сразу. Воробьева Анна, 7 мектеп. 7 мектеп молодцылар. Біздің күшілеріміз. У нас школа расположена. Валиулина Ильвина. 7 мектеп бар ма? Bilmegen. Так. Насибуллин Равин. 7 мектеп. Молодец. Тихонова Валерий, 7 мектеп. Есть? Bilmegen. Ладно. Литвинов Степан, 7 мектеп. Нету, да? Хайрулина Алия, 7 мектеп. Ага, в полном составе.
Румянцев Ислам. 10-ci gimnaziya. Ислам, молодец. Грамота. Апаңа қарады, апаң қарт шыққан сөйледі. Куда киль, Ислам, киль. Давай, это пора. Киль на бас. Вот так. Грамоту возьму. На память, давай. Валиулин Азат, 7-ci məktəb. Молодец. Yetmişler. Вот. Давай, поехали düşürək. Вафина Ралина, 7-ci məktəb. Мандама? Кейбі Ралина. Молодец, рахмат бізгі. Düşürəli. Ona verirsin. Ay, kızım bitmenin var. Так. Так. Терентьева Дарьяна, 7-ci məktəb. Yok mu? İlmagən, так, yarar. Юричев Данил, 7-ci məktəb. Bunda mı? Молодец. Рахмат. Вот. Савельева Дарья, 7-ci məktəb. За нее, да? Саттарова Зиля, 7-ci məktəb. Зиляна. Красноперова София, 7-ci məktəb. Якимов Дмитрий, 7-ci məktəb. Гарбиакулина Ильина, 5-ci məktəb. Дмитрий. Исмагилова Исламия, 5-ci məktəb. Нури Азданова Мария, 5-ci məktəb. Burada. Да, уже передали. И китап порядок. Исламия тоже китап помню. Исламия тоже китап помню. Гатаулина Карима. Набиулина Амина. Миндубаев Алмаз. Bu bizim 10-cu məktəb. Алмаз. Xayrulina Diana, 10-cu məktəb. Başlayalım. Bakalım. Galimov Rişat, 9-cu məktəb. Barakova Vitalina, 9-cu məktəb. Bu içindən şapik kısmında. Bir işindeki soru. Minnulina Diana, 9-cu məktəb. Şamsuddinova Karina, 9-cu məktəb. Kimlikini alasın? Kim için alasın sen? Не поет? Все, давай. Все, молодец. Шамсуддинова Карина, 9-cu məktəb. Yok, да? Так. И там был участник Валиулина Алия, 7-cu məktəb. Давай, теперь я. Так, Лазерова Таисия, 7-ci məktəb.
Ага, молодец. Все на вопрос хорошо отвечаешь. Гатаулина Елена, Вишенчи гимназия. Я сказал, бар Хайбулина, тебе есть, не расстраивайся, Сима бар. Еще не всем, сейчас призы будем получать. Нет, она тоже есть. То если вдруг не услышал свое имя, потом отдельно подходит и отдельно еще выписываем, ничего страшного, значит где-то просто перепутали. Людей много, рисунков много, поэтому где-то что-то запутали могли. Чибриков Данил, Уничи гимназия. Данил, ты да? Нормально? Хайбулина, это Ну, похож на великий, будет память. Сейчас она отдает, я поясню. Булдама? Грамота нет, да? Все, теперь? Иди сюда, и фирма. Фамилия. Потом я напишу, ладно? Подожди, а вдруг у вас призовые места? Да, Вы же не знаете? Вдруг у вас призовые места? Пока сядьте пока, сейчас разберемся. А4 болды біз жаздық, А4. Аларда грамота беріңізші. Как Исимин? Данияр? Дай, Данияр, отлично, молодец. Я забыл, Исимин, так, призеры, давайте призеры. Начинаем с 4-го Кто места. остается, потом ко мне придете. Кто остается без ничего? 4-е место получает Каюмова Лейля, Жидычин Актяр. Лейля? Так, Лейля, ты так, нам да, Кир. Еще, давай, тоже берем. Так, 4-е место. Біздің Рафикова Ралина, Жидычин Актяр. Рафикова Ралина. Так, на. Четвертое место Буляктана Шарафудинов Саид. Тумлынчи лицей, Гишничи Сыйнов. Мандама? Yok. Пробыл. 4-ші орын Хакимова Райхана, 16-ші Нақтар. Қазір 3-ші орындар. Фотоға түсесіз ме? Düşürdün mü? 3-ші орындар. 4 орын болды 4-ші. 3-ші орын. Гали Улин Рузаль, 12-ші гимназия. 3-ші орын. Малайларға енді шундай фонарикlar. Bu енді аккумулятор білән бик шундай яхшы фонарик. Походка бармысың, ярый ма? Мә, тоталі. Мә, грамотный, давай. Ne холодильник yanında. 5-ші орын Буляклана Галиев Данияр, 5-ші гимназия. Бunda mı? Данияр, 70-ші, молодец. Настя мақтау хаты и фонарик. Так, мақтау хаты 3-ші орын үшін Буляклана Сабиров Кәрим, 5-ші гимназия. Сина фонарик. Üçüncü орын Буляклана Нури Азданов Булат, 5-ші гимназия. Добре, гитабыз, Настя Анхот. Sabah, Banana Akin, Fanarik. İkinci orunlar başlana. İkinci orun için Buляклана Кустудинова Аделя, 5-ші гимназия. Да? İkinci sınıf.
Şamsiyeва Dilara 16. məktəb. Hazret. Так, начинаем нашу дорогую. Тут бар. Передний. Так, и біздің әлеміне бойы. Насаба. Hazır. Bunu sekundочку. Nasa?